Исәнмесез, саумысыз, хөрмәтле дуслар. Бу яхшы һәм сыйфатлы клиплардан гына торган топ клип хит парады. Һәм сезнең белән мин Ильяс Газизов. Атна дәвамында узышта 10 клип булды. Һәм аларны сезнең тавышлар ярыштырды. Инде нәтиҗәләр билгеле, шуңа күрә иркенләп утырырга һәм күзәтеп карыйсы гына калды. Кайсы клип пьедесталда, ә кайсылары урыннары белән алмашты. Һәм кайсы клипка бераз гына тавыш җитеп бетмәде. Менә алдагы клип шундыйлар рәтеннән. Һәм ул безнең хит парад белән саубуллаша. Минем йөрәк таштан түгел, уйнама. Ялган хисләр белән чуа бутама. Минем йөрәк таштан түгел, уйнама. Ялган хисләр белән чуа бутама. Ә инде премьера клипка килгәндә, ул бүген яшь һәм яңа башкаручы Ирек Гайнетдиновтан. Каршы алыгыз үзен һәм аның клибын. Әгәр клип ошаса, 1320 номерына клипның кодын язып, тавышлар юлларга да онытмагыз. Бездә премьера. Kütken şağımda yırrak bulma, Tiren yara salıp yalgış yo'lalıma. Yazılar kütken şağımda güzler bulma, Bәхет birer üçün çık seni yoluma. Sağınıma, sağınıma şol ötkenlerini barın unutta sin öpkelerini. Sağınıma, sağınıma şol ötkenlerini barın unutta sin öpkelerini. Yaratılır şağımda sınga kalma, Merhabet uğruna sağışını salma. Seni kütken şağımda kil yanıma, Bar kanat koyırıp sin ayrılma. Sağınıma, sağınıma şu ötkenlerini barın unutta sin öfkelerini. Sağınıma, sağınıma şu ötkenlerini barın unutta sin öfkelerini. Barın unutta sin öfkelerini. Barın unutta sin öfkelerini. Әмир Латыповның «Әйдәгез бийбез» дигән клибы инде топ клип хит парадында 3нче атнасы. Бу клипны караганнан соң биергә теләүчеләр артты микән? Әлегә әйтә алмыйм.
Ләкин менә чираттагы хәбәрдән соң кемдәдер бәлки җырлау теләге уяныр, Әмир ул җырчы гына түгел, ул профессиональ музыка белән шөгыльләнә. Ул композитор, ул аранжировщик. Күп кенә җырлар авторы. Шуңа күрә җыр эзләп йөрисез икән, аның янына барыгыз. Ну, әлбәттә инде топ-клип хит парадын карап бетергәч. Куанып һәр көнгә балкысын йөзебез, яктырсын көңлебез, җырлыйк бик без. Югалыр борчулар, омтылыр арулар, дәвасы бик гади, әйдә бибез. Әйдәгез бибез, матур бит көнебез, биби яшәрә безнең көңлебез. Әйдәгез бибез, моңая белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Әйдәгез бибез, матур бит көнебез, биби яшәрә безнең көңлебез. Әйдәгез бибез, моңая белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Очрашкан чакларда якын дуслар белән, көңелне күтәрик җыр бию белән. Туганнар җыелгач бигрәк тә көңелле, җырлап биеп яшәү бәхет түгелме? Әйдәгез бибез, матур бит көнебез, биби яшәрә безнең көңлебез. Әйдәгез бибез, моңая белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Матур җыр ишеткәч кем генә бийми, хисләрне уята дәртле кызугый. Елмайсак һәр кемгә булмабыз кәефсез, сөенеп гел яшик, җырлыйк бик без. Әйдәгез бибез, матур бит көнебез, биби яшәрә безнең көңлебез. Әйдәгез бибез, моңая белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Әйдәгез бибез, матур бит көнебез, биби яшәрә безнең көңлебез. Әйдәгез бибез, моңая белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Күңелдәге кара болытларны тарата, һәр көнне көндез Болгар радиосын тыңлаңыз. Әйдәгез бибез, матур бит. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, Әмир Латыйпов сезне әйдәгез, биегез дип чакыра. Әйдәгез бибез, моңая белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Әйдәгез бибез, матур бит көнебез, биби яшәрә безнең көңлебез. Әйдәгез бибез, моңая белмибез, җырлап биеп үтсен һәр бер көнебез. Икесенә бер клип, икесе дә дуслар, икесе дә шибәр кызлар. Бу сүзләр Алина Сафиуллина белән Эльвира Хамматова турында. Бәхетле язмыш дип аталган клиплары топ-клип хит парадында 070 коды астында ярыша. Үзләрен нишләп ята дигән сорауга Алина көндезләрен тәм-томнар ашый, ә кичләрен театр концертларга йөри дип җавап бирә алам. Ә Эльвира Хамматова яшь ярымлык бик тә шук малаен тәрбияли. Исеме Султан. Султан машиналар ярата икән. Сез әле аны клипта да күрә аласыз. Шулай итеп, клибын карыйк. Иртәгә безнең концерт кайда әле? Әйтә түгелме соң Алина? Әйтмә дә шул. Әйдә кой, тегенде булмаса. Балалар да көтә торгандыр. Әйдә, кайда. Тормыш сәйер
yazmışından İtirlerin nurga tula Ağalar tavışından Nasip yarın balalarım Ömrümünün ağışı Şuladır hatın kızının Bəxit dolu yazmışı Nasip yarın balalarım Ömrümünün ağışı Şuladır hatın kızının Bəxit dolu yazmışı Şuladır hatın kızının Bəxit dolu yazmışı Bəxit dolu yazmışı Bəxit dolu yazmışı Oraya düşküne bulgan. Uf. Eyde sürpriz yapsak hadi özlerine. Ele Hacı, bir saatten uşaqal. Жиденче урынны ким яулаганын билер алдыннан biraz гына кыска вакытлы реклама чыгарылышына бүленеп алырга тәкъдим итәм. Аннары алга таба дәвам итәрбез. Узган атнада топ клип хит парадына Лейсан Мәхмүтова һәм аның миңа бары син кирәк дип аталган җырына төшерелгән клипы килеп керде. Нигә Лейсан Зөләйлә төркеменнән киттемени дигән имеш-мимешләр шундук интернетны чолгап алды. Зөләйлә төркеменең җанатарларын тынычландырырга ашыгам. Юк. Лейсан һаман да Зөләйлә триосында җырлый. Әле күптән түгел гастрольдә дә булып кайтканнар. Шуңа күрә Лейсан ике фронтта чыгыш ясый. Берсе Зөләйлә триосы, ә икенчесе үзе генә Лейсан Мәхмүтова буларак. Булганнан бар да була дип кенә әйтә алам. Başkan bulup gelip kirdin Körge şellen işledin Tenimde uyni yalkınlar Yanlam kuyem kişlerin Oyda yürsem işlesem de Künglim sina tartıla Nazlı kışağında Ererge aşkımla Min başkanı süye alam Sin dipti beyrek Günümde de düşümde de Min barasın kirek Min başkanı süye alam Sin dipti beyrek Günümde de düşümde de Min barasın kirek Min sin kirek Min Süyesin mi dip sırama Uzun kurup turasın Mehabbetim canım tenim Sina bülek bulasın Tam yıldızı bulup uyan Kıyaş bulup künde yan Süyen yarım birden birim bulup kal Min başkanı süye alam Sin dipti beyrek Günümde de düşümde de Mina barasın kirek Min başkanı süye alam Sin dipti beyrek Günümde de düşümde de Mina barasın kirek Mina
Автор башкаручы Әлфия Сөләйманова узган атнада тамашачылары соравын истә тотып, ВКонтакте сайтында рәсми төркемен булдырган. Бу төркемдә әти-әни рәхмәтлебез сезгә, йөрәкне алдап булмый, серле каеннар һәм тагын башка бик күп популяр җырлар белән бер рәттән җырчы турында мәгълүмат, фотосурәтләр, топ-клип хит парадының язмалары һәм тагын шактый эксклюзив язмалар бар. Кыскасы тамашачы сорады, Әлфия Сөләйманова төркемен булдырды. Кем белә, бәлки Әлфия ханым алга таба Instagram шилтәрендә дә барлыкка килер. Сорап карагыз әле үзеңне. Ақ бұз атқа отырғанда етіп, туған йұртқа қайтам ашқанып, әтті әнні балам қайтыр дейіп, юл шатында күті юқсынып, юқтар жерде баласы үшін янып күйуші, улым қызым рәхмәт қойттың дейіп, үзіліп бізні күтуші, әтті әні изгілерден битсіз, жанға да васиғат беруші. Юрый безгә имин көннәр, балам дип назлап сөюче. Киткән чакта сездән балам китмә диеп, әйтерсеңләр тәшәк үзегез, юктар җирдә әти-әниләрдәй, баласы өчен янып көюче, улым кызым рәхмәт кайттың диеп, әти әни йорты маяк кебек, тормыш юлыбызны яктырта, саулык теләп дога укый, олы юлга безне озата. Үшін янып күйуші, улым қызым рәхмәт қайттың дейіп, үзіліп бізні күтуші, әтті әні езгілерден битсіз, жанға да васиғат беруші.
Топ клип хит парадының беренче яртысы артта калды, ә хәзер алга таба беренче бишлекне ачып җибәрик. Актив Ринат Гильфанов тик ятмый. Топ клип хит парадында да ярыша, үз эшендә алып бара һәм иҗат белән дә шөгыльләнә. Күптән түгел Ринат вакытсыз якты дөнья белән хушлашкан якын дусларына багышлап "Дустыма" дип аталган җыр яздырган. Һәм күптә үтмәгән ул җырга инде клип тапшырып өлгергәннәр. Ринатның контакттагы рәсми битендә бу клипны карап та була. Ә безнең хит-парадта бүгенге көндә аның "Юк" дип әйтмәк клибы 071 коды астында чыгыш ясый. Тыныш сулыш, салкын карашта, кулда кешеләр, әгәр тупланса, яңа уйлар, иске чүллектә була алмый, миңа син кирәк. Бердә вакыт юк, вакыт юк. Вакыт шакыра, сине мине зур эшләргә, зур үрләргә. Акыл кирәкми җимерергә, юкка чыгарга. Юк дип әйтмә миңа, юк дип әйтмә миңа. Син калышма, миңа терәк бу шуганышны без үзәрбез, яраларны бердә сизмәсбез.
Лилия Гимаддинованың «Син генә» клибы топ-клип хит парадында инде шактый атналар көрәшә. 060 коды астындагы клипка тавышлар да шактый килә. Шулай итеп, «Син генә» клибы хитлар рәтендә. Лилияның Instagram шилтәрендәге соңгы фотосурәтләрен күргән булсагыз, алар иң яхшы хитлар концертыннан. Димәк, узган атнада булган әлеге концерт чарасында Лилия Гимаддинованың чыгыш ясавы юкка түгел булып чыга. Лилияның хитларының берсе сезнең экраннарда. Sen gene meni anlaysan, ömrün bağışlaysan. Bassa sağış gözlerimini, bir şılavuk başlaysan. Sen gene meni anlaysan, durmuşumni jaylaysan. Elle qaylardan sezesin, ko'nglimning qayg'usin. Sen yotlarga da bermeysen. Sen gene meni, sen gene anlaysan. Sen ağına men gerek, sen gene bet yaradasın. Sen gene meni, sen gene anlaysan. Sen ağına men gerek, sen gene bet yaradasın. Bu атнаның җиңүчеләрен билгеләр алдыннан без кыска гына реклама чыгарылышына бүленеп алыйк. Бер кайда китмәгез. Һәм ниһаять церемония, һәм ниһаять пьедестал. 3нче урын клип хуҗасы. Әсхәт Дөбершатыр өметләрен үзгән авыруларны аякка бастыра. Әйе, сез дөрес ишеттегез.
2 ел элек Әсхәт Мәскәүдә медицина фәннәре докторы профессор Бубновскийда белем алып, дәвалау һәм профилактика буенча авторлык программасы төзегән. Хәзер исә үзе эшләгән фитнес үзәктә умыртка баганасының грыжа, остеохондроз, сколиоз кебек чирләрен дәвалый. Әсхәткә Татарстанның төрле районнарыннан һәм күрше өлкәләрдән дә киләләр икән. Әсхәтнең расписаниесе көне буена ярты елга тулган. Ой! Әсхәткә кирип чыгарга кирәк әле. Come on, everybody, get your hands in the air with the party at the party's over here. Come on, everybody, get your hands in the air with the party. Come on, everybody, get your hands in the air with the party at the party's over here. Come on, everybody, get your hands in the air with the party. Min sağınam seni yaratamın deyim. Күңелкәем шиксез диңгезләргә тиң. Шиткә китә калсаң хәтеремдәсин. Юксынудан сине нишлим икән мин. Җаным тулы бушлык, күңелсез көн. Син булмасаң янда караңгы төн. Төрле уйлар килә минем башыма. Күрәселәр килә йөрәк шашына. Ише сүзем, кара күзем кирәк кайчы үземә. Ә мин сүзсез яши алмыйм, беләсең бит үзеңдә. Ише сүзем, кара күзем кирәк кайчы үземә. Ә мин сүзсез яши алмыйм. Кеше yanıma, tungu olayım canıma. Siyam barım seni, мәхәббәтем тиңемне. Кеше yanıma, tungu olayım canıma. Siyam seni. Кеше yanıma, tungu olayım canıma. Siyam barım seni, мәхәббәтем тиңемне. Кеше yanıma, tungu olayım canıma. Siyam. Ali oh yeah, oh. Ali oh yeah, oh. Hey oh. Canım minem. Gitti yürek. Senin akirek. Her sözünü yüreğimde yutamin. Qaytırsın deyip min ümit itamin. Kirkəndə untulup mizgil ütədir. Yüreğim hamanda seni kütədir. Canım biləsin adaşım qarışma. Gelip basan idi benim qarşıma. Ütəkinlər sanap anıp duram. Senin bilən bulurğa xeylə kıram. Görəmdir süyüb balqıy gözlərində. Görkəmdir senin hər bir sözlərində. Sağınsam oralam apaq dumanğa. Şakırsan çıgarmın yırak yollarga. Kişi yanıma, tungu olayım canıma. Siyam barım seni, мәхәббәтем тиңемне. Kişi yanıma, tungu olayım canıma. Siyam seni. Kişi yanıma, tungu olayım canıma. Siyam barım seni, мәхәббәтем тиңемне. Kişi yanıma, tungu olayım canıma. Siyam. Ali oh yeah, oh. Ali oh yeah, oh. Hey oh. Kil, sensin kil. Sensiz yüzde yaşı olmayayım min. Kil, sensin kil. Sensiz yüzde yaşı olmayayım min. Canım minem. Dipte yürek. Senin akirek. Топ клип тапшыруының һәм TMTV телеканалының географиясе әкренләп зурая бара. Чөнки хит-парадта көрәштә «Ул син иркәм» дип аталган клибы белән Пермь өлкәсеннән Гөлназ Сакаева чыгыш ясый. Бу күренештән соң татарлар булган җирдә җырчылар да була дигән афоризм туды миндә. Әле алга таба Себердән, Кырымнан, бәлки Монголиядан да клиплар килер.
seni bit gönülde Sağınaman seni min bugünde Seni Sağınaman bugünde Oylasam gel oylarında Suyuk hissi dolu yakın jırlarında Bir günüm sen bәхет şatlığım bit Yaşımın senin günahın deyip yazmışıma yazılgan yarılı sen ürken Yaratularımdan ben sen iken Көтем сені ерте құяш шыққаш Нұрға теріп көкні ойқалы қаш Кесен Қарама желерге Бары сені ризамын көтерге Хислерімні саламын көйлерге Сима Деген хай көйлерге Jırlarımda bir günüm sen bәхет şatlığım bit Yaşımın sen günahım deyip yazmışıma yazılgan yarılı sen ürken Yaratularımdan bilsen iken Yaşımın sen günahım deyip yazmışıma yazılgan yarılı sen ürken Yaratularımdan bilsen iken Güçlü alkışlar hem big kup şeşekler. Bu atlanın жеңүүчүсү bilgili. Biz onun turunda сөйлөшүп өтөйүк. Ли Шамсияның bu атнада әниләр көненә багышланган хәйрия концертында чыгыш ясап өлгөргән. Һәм ул әниләр көненә бик ныклап әзерләнәм, чөнки ул минем иң яраткан бәйрәмнәремнең берсе ди кышчык. Исегезгә төшерәм, бу елны әниләр көне 30 ноябрьгә туры килә. Ли сыман сез дә бәйрәмгә ныклап әзерләнегез. Әниләр бит җирдә иң кадерле кешеләр.
Шулай итеп бүгенгә топ клип хит парады тәмам. Ошаткан клипларыгыз булса, аларны пьедесталга күтәрү сезнең кулларда. 13-20 номерына топ клип сүзе белән башлап, клипның кодын язып, тавышлар юллагыз. Шулай ук интернет тавышларны да tmtvonline.ru сайтына кирип, калдырырга онытмагыз. Әйткәнемчә, барысы да сездән тора. Булдым сезнең белән мин Ильяс Газизов, алдагы атналарда очрашканга кадәр сезнең белән топ клип хит парады.